Мин ача башладым үзем өчен татарча кафелар. Менә өчпочмак дип сорадым бит мин сездән. Өчпочмак бар икән. Бар икән безнең Идел дигән инде. Идел. Сез дә җитмәдегез бугай барып. Юк, мин әле барып җитмәдем. Мираж. Ишеткәнем дә юк икән. Менә шул шул, менә Казанда, Мәскәүдә яшәп, без белмибез. Әле бар татарская лавканы беләсезме? Ансын, ансын менә беләм. Ошыймы аның ризыклары? Әйбәт, яхшы. Белмим, менә бер тапкыр алдым әйме, аларның анда бер сет бар, бөтен ризыклар аз санда, ләкин бөтен нәрсәдән авыз итеп була. Дусларымны таныштырыйм дигән идем, ләкин миңа менә ошап җитмәде. Кайсысы? Менә тулы бер сет, әйе. Камырымы соң? Менә без бит инде һәрвакыт эталон белән чагыштырабыз. Ә эталон ул әби пешергән әйбер. Шуңа күрә без инде ә менә өчпочмакта миңа бик ошады. Анда бөккәннең генә дә алты төре бар. Күз алдына китерәсезме? Без күнеккән кәбестә белән кишер генә түгел. Шуңа күрә мин сезгә менә чын мәгънәсендә киңәш итәм, миңа ул реклама өчен түләнгән акча түгел. Ә сандугач бар, беләсезме? Сандугач бар, шулай доставка. Ә менә миңа менә шунысы кызык, Өчпочмакның хуҗасы әйтте, без сөйләшеп киттек тә, Бөгелмә егете, яртылаш татар, яртылаш урыс, ну, бик тәмле аларның ризыклары. Һәм ул әйтә, ә менә бит әле сандугач бар ди. Ягъни ул э, көндәш дип курыкмады, менә ачыктан-ачык әйтте. Сайтлары кайдыр. Э, Мәскәү өлкәсе бугай да? Юк, Мәскәүнең үзендә. Ә үзендә. Кайдыр бер читтәрәк ахрысы. Сайтлары бик шәп һәм ризыклары да шәп дип уйлыйм инде.